Мәктәп театрларындагы яңа куелышлар, халык һөнәрләре түгәрәкләре туган телләрне өйрәнү өчен яңа факультатив дәресләр ачу. Республикада туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы актив дәвам итә. Берничә милләт вәкилләре яшәгән Әлки районында нинди чаралар уздырыла? Аларны Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Васил Шейхразиев күреп бәяләде. Ул мәгариф учреждениеләрендә булды. Эшче төркем утырышында милли вәзгыятьне гамәлгә ашыру буенча фикерләрен җиткерде. Базарлы Мата гимназиясе отаклы татар язучысы фронтовик Нәби Дәүли исемен йөртә. Укучылар әдипнең иҗатын, бирәк тә сугыш чоры турындагы гыйбрәтле әсәрләрен яратып укый. Биредә төрле телләрдә аралашалар. Тукай әкиятләрен инглиз телендә укыйлар, чуаш телен, туган як тарихын тирәнтен өйрәнәләр. Төрле милләт киемнәренә киенгән нәниләр чуаш телендә иркен аралаша. Халык уеннарын, гореф-гадәтләрен күрсәтә. Milli tərbiyə məktəbdən uq başlana. Qayınqay балалар бакчасында балалар ике дәүләт телен өйрәнә. Татар телендә дөрес итеп сөйләшү өчен дәреслекне үзләре әзерләгән. Здесь тоже это правильно выговаривать татарские слова. Очень хорошая книга. Александр Федорович, мы такую же подарили. Я уже изучаю каждый день. И вам тоже хотим подарить. Балалар иҗаты йорты яраткан шөгыльләр үзәге. Балалар үзләре курчаклар өчен милли киемнәр тегә, халык һөнәрләрен үзләштерә, үз куллары белән төрле әйберләр ясый. Год разных языков, конечно, для нас очень важно, если каждый человек будет знать язык матери, будет знать свою родословную, будет гордиться, власть будет помогать в части открытия групп дошкольных образовательных учреждений, классов и школ, тогда, конечно, будет очень здорово. Түгәрәк өстәл утырышында Әлки, Аксубай, Нурлат, Спас районнарында милли тәрбия һәм белем бирүнең торышына анализ ясалды. Укытучылар методик әдәбият, китаплар белән тәэмин итүгә, беренче сыйныфтан күпме баланың үз туган телендә белем алуына игътибар ителде. Тагын бер четерекле тема – катнаш гаиләләрдә баланың милләтен билгеләү. Ул сабыйның теле ачылган чагыннан ук мөһим. Но как же ребенок уже идет в дошкольное образование, и мы не можем сказать, какой он национальности. Алай Булавны ведь надо доходить, объяснять, и все-таки эта цифра Республики Татарстан. Смешанный брак, я еще раз повторюсь, мы не против смешанного брака. Мы приветствуем создание счастливых семей. Но если это идет в категории смешанный брак, то мы им сразу должны определиться вместе с именем после родов, и сразу должна у ребенка появиться и национальность. Мәгариф һәм фән, мәдәният министрлыклары, халыклар ассамблеясе, иҗтимагый палата җитәкчелегенә чираттагы йөкләмәләр бирелде. Төп максат туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында теләсә кайсы милләт вәкилләренә, туган телләренә, гореф-гадәтләренә, мәдәниятләренә тулырак тартылу мөмкинлеген бирү. Фәнис Мөхәммәтов, Дмитрий Фторов, Линар Хәбибуллин, Илдар Сәфиуллин, Татарстан яңалыклары, Әлки районы.